Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bugün bir kardeşimiz elhamdülillah akça verip elhamdülillah bir kardeşimiz et koy suyu, sarık suyu elhamdülillah uluf aşadık. Kardeşlerle cıldık elhamdülillah. Allah'ın rahmeti bulsun. Allah subhanahu teala sizden de mallarınızı arttırsın inşallah. Amin. Elhamdülillah çay içebiliriz kardeşler cıldık. Allah kabul etsin. Kim akça birgen, kim bugün muhacirlarını, mücahitlerini hürmetle akça verip, ağaçlar aşatıp, Allah subhanahu teala'dan sırıbız Firdavs cennetinde Allah Rabbimizin konakları bulsun. Amin. Allah subhanahu teala da onlarını aşatıp içirip, Allah subhanahu teala ecir sevaplarını versin. Allahümme amin. Amin. Җиңел түгел икән, дуслар, җәннәт юлы, җәннәт юлы. Җиңел түгел икән, дуслар, җәннәт юлы, җәннәт юлы. Кылган изге гамәлләребез ихлас белән генә булсын. Allah Rabbim öz rahmetinden bizlerni ayırmagıl.